Комиссия отырышында юллардагы иминлекне саклауга кагылышлы мөһим мәсьәләләр куелды. 2023 елда Зәй районы юлларында 411 юл хәрәкәте булган. Аларда 32 кеше яраланган, 4 очракта кеше гомер өзелгән. Узган елгы юл транспорт статистикасы белән Зәй районы буенча ЮХИДИ бүлеге башлыгы Рамил Гарифуллин чыгыш ясады. Юл хәрәкәтләрендә балалар җәрәхәтләнү очракларына ул аерым тукталды. С начала года с участием детей до 16 лет произошло у нас 5 дорожно-транспортных происшествий, в результате которых 6 детей получили ранения. По сравнению с аналогичным периодом прошлого года отмечается снижение по всем показателям. Количество ДТП на 3 факта, количество раненых тоже на 3. Район юлларында юл хәрәкәте очраклары алдагы еллар белән чагыштырганда кимрәк булса да, тынычланырга ярамый. Күңелсез хәлләр гадәттә каршы як полосага чыгып хәрәкәт итү нәтиҗәсендә барлыкка килә. Шулай ук исерек хәлдә руль артына утырган машина йөртүчеләр дә моңа сәбәпче була, ди Рамил Гарифуллин. Балалар арасында алып барылучы юл кагыйдәләрен искәртү буенча профилактик эшчәнлекне район юл куркынычсызлыгы бүлеге башлыгы Вадим Иванов хәбәр итте. Утырышта шулай ук кышкы чорда юллар чистарту, авыл җирлекләрендә юлларны төзекләндерү мәсьәләләре дә каралды. Киңәшмә ахырында юл куркынычсызлыгы өлкәсендә актив эшләүче оешмалар җитәкчеләре район башлыгының һәм башкарма комитетының рәхмәт хатлары белән бүләкләнде. Адилә Бурханова, Максим Майоров, Александр Тимофеев, Зәй хәбәрләре.